Мин еллардан гомер дигән бер челтәр үреп барам. Матур һәм ямьсез үрелгән төшләрен күреп барам. Гүзәл чәчәкләр дә күптә, шыксыз җиләр дә байтак, бер өлгемнән җил дә үтмәс. Берсеннән үтәр җайдак. Бер җире ефәктән үргән, ялкылда балкып тора, бер җире йыртык чыптадай җанга шом салып тора. Бер җирендә иң бәхетле көннәремнең рәсеме. Бер җирендә шул бәхетнең кәфене һәм ясине. Челтәремнең бер ягыннан шатлык кояшы калка, бер ягына кайгылардан авырайып ай бата. Мин еллардан әнә шундый бер челтәр үреп барам. Бу төше ямьсез димәгез. Үзем дә күреп барам.